Тумышы белән Кушбахты авылыннан булган бүгенге көндә кызы карамагында югары яркәйдә гомер кичерүче сугыш ветераны Гали Җәмгурлыхаков үзенең 100 яшьлек юбилеен билгели. Шул уңайдан җиңү каһарманын район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов, Яркей авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Ранис Шарипов янына барып тәбрикләде. Ил башлыгы Владимир Путинның котлау хатын, чәчәкләр гөлләмәсе һәм күчтәнәшләрен тапшырды. Аллаға шөкер, бүгін тыныш илләрдә яшәп ятабыз. Күңелле, тук, сәламәт булып барыбызда, сезнең аркада. Бик зур рәхмәт хезмәтегезгә. Бик зур рәхмәт җиңү өчен, шушы җиңүне яулап алып кайтканыгыз өчен безнең өчен. Без бүген шатбыз безнең районда да. Менә Гали Җәмгурыш бар икәне турында, менә Аллаға шөкер, 100 яше тулуы турында. Шушылай горурланабыз. Сезгә саулык, сәламәтлек. Бик зур рәхмәт семьягызга, кызларыгызга, балаларга. Менә шулай итеп матур итеп сезне яшәткәннәр өчен, тәрбияләгәннәр өчен. Алдагысында да бик матур язларны, җиңү язларын безгә берлектә күрергә язсын. Амин. Менә монда сезгә чәчкәләр алып килдек. Бу чәчкәләрне сезгә бирәйек. Рәхмәт сезгә. Монсы без үзебезнең исемнән авылча, районча әйттек. Горурланабыз, берлектә яшәйбез. Сезнең белән берлектә яшәйбез. Алдагысында да шушылай итеп матур итеп яшәргә язсын дип әйтеп. Амин. Шулай ук менә монда язган сезнең бер гасырлык юбилеегыз белән котлап безнең илнең җитәкчесе Владимир Владимирович Путин. Менә Путин менә шушыны миңа сезгә тапшырырга кушты. Мәскәүдән, Кремльдән килгән хат сезнең юбилеегыз белән котлап. Менә монда язылган Рәхмәт. Хаков Гали Җәмгуровичка дип әйткән Башкортстанга Илеш районына. Менә монда язылган сезне чын күңелдән юбилеегыз белән котлаймын дигән. Хөрмәтле Гали Җәмгурович. Теләймен сезгә, сезнең хезмәтегезгә, сезнең көчегезгә һәм сезнең сугыш яуларында кылган гамәлләрегезгә баш иям дигән. Сез чын герой һәм төзүче һәм шушы илне безгә булдыручы кеше дигән. Сез бер вакытта да авырлыклардан куркып яшәмәгәнсез, ышангансыз, сезнең эшегез дөрес икәне турында үзегезнең иптәшләрне дә үзегезнең артыгыздан ияртә алгансыз дигән. Сез гади кеше, ихлас безнең илгә, безнең шушы Башкортстанга хезмәтегезне куйган кеше. Сезгә сәламәтлек теләймен, барлык уңышлар теләймен. Илнең президенты Владимир Путин подписын куйган. Рәхмәт. Гали агага 100 яшьне бирмәссең дә, Аллаға шөкер, үз аягында йөри, хәтере ушлар китмәле. Безнең иҗади төркем белән әңгәмәләшкәндә дә ул армия сафыннан алып барлык тормышы хакында бәян итте. Мин 40 елда армияга алдылар. Шуннан соң дигән Илеш районыннан бу ике кешебез нигә киттек бергә. Шушы бу ике кеше белән нигә баш военкоматка барып, анда безне комплектовать итеп Дальний Востокка армияга алып киттеләр. Мин башта киттем, без башта киттек. Нигә Дальний Востокта Бабство дигән военный городокка килтердек. Шушы городокта безне отдельный батальон связига алдылар. 89-нчы воинская часть. Шуннан соң шушы войсковой частьта связьда хезмәт иткән вакытта аларга шоферлар кирәк була башлады. Теге укыган шоферлар кайтып киттеләр, аттыр итеп. Безне 20 кешене нигә автобатка җибәрделәр, нигә укырга. Нигә аттылы батальон связьга шофер кирәк. Шушында 6 ай укыган як сугыш чыгып китте. Сугыш чыгып киткәч, безнең отдельный батальон связины алдылар фронтка. Шуннан безне калдырдылар инде, 2 ай укыса калды инде шофер булырга. 8 ай анда. Шуннан анда 8 ай
тутырып, бітіріп, біздің байысқа бәшті кетті Западқа, соғыс башлап баған ел мұшағында. Сондан бізді жіберділер қазір Раздольныйға. Раздольныйға барсақ, бізді білмейттілер отдельный батальон деге, химзащита, отравляющий веществолар білән низерге, әрекеттерге суғырта. Сондан анда оқып, лидер шофер болғаш, мен 6-шы лидер машинада шофер болып қызметте башладым анда. Аккурат менің басында жаңа аппарат ішленген, құйылған деген 22 деген жасуыны аппарат. Содан аны ойлап тапқан шофер, аны помощнигі 3 кіші лидер қалды. Кузовта мені шлангы білән неге берді, полигондағы деген жасуыны пунктқа. Сондан қазір келедірегім рейс шартлады менің машина тегінде. Сол машина мені реттелді, ранит етті дейді ашқазанын. Сондан больницаға салдылар. Больницадан шаққаш, бізді жайбінде Мәскеуге жіберділер. Қырымдағы отравляющий веществоны деген жүректерге. Бізді қазір Қырымға жібермеділер. Бізді реформировать етіп, частларға бүлгелеп жіберділер. Бізді алып кеттілер, поездға бұтартып, Москва өлкесіндегі, Псков шәһәріндегі военный округтағы полковой школаға алып кеттілер. Онда оқыттылар дейді, красноармеецлер бұл шағында. Красноармеецлер оқыттылар. Мен шында командир болып ұшладым енді. Командир болып қызмет еттім. Әртүрлі командирларын әзірлеген біз. Сол командирларын әзірлегенде мені сойлап қойдылар, комсорға кеттіріп. Шулай айтып, мені комсомол организацияны секретарь еттіріп, ротаны қылу. Сойлап қойдылар енді. Сонда комсомол ұйышпасының ішін алып бардым, жетекшілік еттім. Ана сыр дейді, бұл жауға келген красноармеецлерін оқытып, оларны младший комсоставлар етіп, младший сержант етіп енді. Пресвойт етіп, фронтқа ұзатып яттық ендігір. Соғыш біттерінде шықты, хабар шықты. Сондан полный бұнда призы праздновать еттендегі войсковой часть білін. Сондан сүйінді күнде соғышның бітеуіне. Сондан қазір ләсәслерге бір уақытта приказ шықты. Армиядан бірінші сиратта оқытушыларына, агрономдарына демобилизовать-терге. Сошы ісімліке мен електім. Солай тұрып, армияда түптігал 5 жыл, даже 5 күнде түгіл, 5 жыл қызмет етіп, соған жерлеріме қойттым. 1946 елда язмыш аны булачак гомер юлдашы Сөйенбикә ханым белән очрашып таныштыра. 58 ел тату, матур тормыш көтеп Хаковлар 5 балага гомер бүләк иткәннәр. Кызганыч, Сөйенбикә апагына бүген инде арабызда юк гор иясе. Гали ага балалары карамагында. 5 балам бар. 5-си дә менә минем кулымда тарлык балакайларым. Мені қарайлар, әлі телефоннан звонить етіп, поздравить деп еталар. Бірақ бұл шақлы қалақат бір тұрмыштан. Аллаху Тағала кәйім шулай құшқандыр енді меге. Сондай обстановка салдабайтыр. Картлыгын кадері хөрмәттә балалар белән үткәрүче Ак бабай Гали Хаков балаларына, оныкларына, яшәешкә, хөкүмәтебезгә мең рәхмәтләрен укып яши. Юбилей белән котларга килүчеләргә дә ул изге дугаларын җиткерде.
Dilekleriniz için zor rahmet bilin. Sizge de Allah'ım şunu ismiyle bakıttı uzun kaygısız, hasretsiz kızmış yılın birisini gelecekte uzun ittirin. Amin, şulay bolsun. Balalarınızdan fayda kursak edeyim. Böyle ben Allah'a şükür bütün balalarımdan kuran faydana. Bütün balalarım, ola kızım bunda geldi, bunda kıvartyenim var. Şulay rahmat hükümetke, şulay bizni qaragan için, terbiyeleyen için, Büyük rahmetler. yardım etken için, pensiyalar to'lagan için şulay. O Putin'e mene kararı bir avul malayına hakim kalıyam guruşka. Rahmet katı yazgam edey. Şulay. Илlerебез тыныч булып, өз дәүрендә фашистлар тырнагыннан шушы матур тормышны безгә киләчәк буынга тартып алып бүләк иткән өлкән буын вәкилләрен зурлап, аларны истән чыгармый, хөрмәт күрсәтеп яшәсәк иде. Гали агага да Ходай калган гомерен иминлектә уздыруны насыйп итсен. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.